Yunus Kadirov. Senin gözler benim için yıldız nura. Tılsım kuşa var cihanda senin yanda. Yürek yarısı hisler paylı benim şanda. Yaratan şul canım seni. Yaradan dileydiler beketinde. Seni yanımda, seni canımda, seni yürekte. Yaratan şu ömürlük yar. Seni yanımda bulgan şakta dili beyleme. Kışlarımı yazlar itken barımla sil. Yüreğime söyüş iken yarımla sil. Yaratan şul canımı seni. Yaratan dil eydüleri beketinde. Seni yanımda, seni canımda, seni yürekte. Yaratan şu ömürlük yar. Bek rahmat, xayrli kech, hurmatli tomoshabinlar, muhtaram millatdoshlar, hurmatli bizning Moskvada yashovchi millatdoshlarimiz. Salom Moskva! Nihoyat Allohga shukr kelib yetdik. Endi durustini aytganda, hali Moskvada birinchi bo'lib chiqish yasaganim yo'q edi. Men qolsa endi meni chiqarib jibardilar-da, Filus oyog'irtang jingil bo'lsin. Sendan so'ng darsha konsert ketadi.
Мен де мен айтам, ярар, өзімше тырышырмын енді бигерәк тә лирик жыр белән башларга концертларда гадәти хәл түгел. Шулай да мен айтам, ярый, менә яраттыңыз бит әле, бик зур рәхмәт, бик җылы алкышларыгыз өчен рәхмәт. Инде ул концерт башында җырлау да теге илһам гына килеп тормый бит әле, ул теге аның волнениелары бар, шуңа күрә теге илһам дигәннән бер мужик кайткан бит өенә. Караса хатыны китап укып утыра ди. Нәрсә хатын? Илһам килде что ли дигәч. Илһам шак ирсизде дип әйтә ди шунысы. Менә шул илһамны гел китереп булмый. Алла берсә, мин әле шунда әйтәсем килә, мине бигрәк тә игълан итәргә куштылар 22 январь көнне. Күрдегезме аны тегендә? Фирус Таһиров һәм команда. Концертка барыгызны көтеп калам. Алла берсә. Киләсезме? Ну, бу шабузга караганда почти, по-моему, 90% точно килмәй. Алла берсә. Инде мен әйтәм, хөрмәтле тамашачылар, сез нидә социаль челтәрләрдә күргәнсездер инде. Бер егет минем репертуардан бер җырны җырлый. Мобилизован. Җырлыйбызмы шул җырны? Тиеп бас! Артур Хәсәнов, Хәсәнов юллый моны! Кемнең бейесі кенә шул биергә дә мөмкин. Концертның башы дип тормагыз, биегез рәхмәтле. Ну, җырлыйбыз бергәләп. Жаным аңлар буы
Jırşımız Filiz Tahirov.